Юбилейлар алар төрле була. Иң матуры ул яшьлек таңында килгән, дәртле, гайрәтле гомер чагындагы юбилейдер. Шуңа да зур Ширекли авылында туып үскән батыр ир-ат Улибеков Марат Мутасин улы бүген 30 яшьлек юбилее уңаеннан иң җылы теләкләр кабул итә. Аларны аңа әнисе, әтисе, тормыш иптәше Раилә, кызы Самирочка, сеңлесе Лилия, тормыш иптәше Ринат белән племянницасы Дениюшка җиткерергә ашыгалар. Тормышта безгә Аллаһыбыз бәхетебезне, татлы улыбызны, яраткан абыемны бүләк итте. Бар балаларым да безне бүген шатландырып, бәхет теләшеп яшиләр. Улым бала чактан ук бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче, йомшак күңелле. Ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыебыз. Сеңлесе өчен чын кыядай булган абыйсы да. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Үз тормышында, гаиләсендә яраткан ир, сөекле әти һәм хөрмәт иткән кияү булып яши. Яраткан оныгыбыз Самираны киленегез Раилә белән алар күркәм итеп үстереп киләләр. Без аның тормышына сокланабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә матур яшәве өчен рәхмәт әйтәбез. Дугаларыбызда сезгә, балаларым, бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Якты дөньяга син килгәч, алдым көчеп кулыма. Раббым, Ходаема рәхмәт бүләк иткән улыма. Алма төшкәч алмагачтан китмәс ерак тәгәрәп. Алтын алмам улым булгач яшәүләре бик рәхәт. Бәхет гөлләре яшнәсен улым йөргән юлыңда. Иң кадерле таянышым син минем тормышымда. Дуга укыйм, теләк теләп, чынга ашсын хыялың. Үрелә күрсен нык кыллардан улың язмыш юлларың. Кадерле ирем, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләрен кабул ит. Кытларга керешер алдымнан иң беренче чиратта әти-әнигә, миңа сине, чын батыр ир-ат тәрбияләп биргәннәре өчен рәхмәт укыйм. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм, кадерлем. Миңа матур бала бүләк иткәнең өчен дә олы рәхмәт, сөеклем. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, хөркәм гомер юлы үтәбез. Татлы балабызны да үстереп, бәхет дәрьясында гизәбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Хөрмәтле Марат Мутасимович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агак суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истеннәр каеннар, сайрар кушлар каен сайын, синдә йыла сайраклар. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгы
Sağdışlarga uğralma, tuğan könün yaktı bolsun, Orangıda yığalma. Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek oğarma, Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağlamazlarga. Gelir bəxit bik küttürüp, şartlığını da köp bulur, Gazit enken bulak etken, en zor bulak şu bulur. Bəxitli bulup paylı körme, Sağdışlarga uğralma, tuğan könün yaktı bolsun, Orangıda yığalma. Bəxitli bulup paylı körme, Sağdışlarga uğralma, tuğan könün yaktı